Hayırlı gün kollegalar. Менә хәзер дистанцион укыткан вакытта, Zoom белән эшләгән вакытта безгә бит инде күзгә күз карашып сөйләп кенә утырырга түгел. Үзебезгә бит инде алдан хәтерләгән учебникларны демонстрация сырга кирәк. Шулай ук сайтларга кирип, или презентациялар күрсәтергә кирәк. Тагын нәрсә бар инде безнең әзрәк язып эшләргә такта кирәк. Zoom'ның үзенең тактасы әллә ни шап бетми. Менә мин беренче төрле тактага кирип карадым да, чтоб дистанционно балаларга күрсәтергә булырлык. Шундый үзенчәлеккә ия булсын. Менә миңа ошаганы avap дигән, avap.com дигән сайтта. Бу бесплатно. Регистрация саптырга кирәк түгел, менә шуны сәйбәт. Керәсең, иң баштан ук анда басасың такта ясарга, яшел белән чыга, значок чыга. Шушынырга басканнан соң, әгәр инде авыр дип әйтсәгез, бергә басып карыйбыз. Беренче биткә, главный биткә иң баштан бергә кирип карыйбыз. Старт дигән кнопкага басабыз да. Менә монда карагыз әле. Иң сул якта безнең үзебезгә эшләргә кирәкле кнопкалар урнашкан. Менә монда бу стрелка безнең язганыбызга кире кайтырга, то есть отменить соңгы действиене. Менә монысы безнең яза торган курс ниләрне, ручканы, тагын карандашны яки анда объектлар ясыйбыз икән, прямоугольник, круг, аларның эчләрен буярга төс белән или тышларын сызы торган сызыклы шушы төс куя. Менә монысында инде безнең битергечләр. Әгәр монага бассак, бу кайчы анда бу кнопканы тагын карап чыгыгәле. Булар безнең битергечләр булды. Әгәр инде тизрәк битерсәк дисә, просто аның теге хәрефләрнең шрифтларын үзгәрткән кебек кенә үзгәртәбез. Дальше монысы бит фигуралар тоже аларның крыдагы сызыкларын үзгәртә алабыз. Монысы текст. Ягъни инде аның кайда булса бу язмагызны, эшләгән эшләрегезне печатать итәргә җыенсагыз, или сайтка, или кайда куярга. Дальше монысында карап чыгасыз. Монда инде полный экранга масштабларны үзгәртергә эшли башлагач, үзегезгә кирәкләрен әзрәк караштыргаларсыз. Иң яхшысы нәрсәгә? Балаларны чакырган вакытта просто Zoom'да чатны җибәрәсез кергәч. И кемнәр утырганы, үзегезнең конференцияда утырганны белер өчен астагы кнопкага басасыз. Кемнәр сезнең катнашканны, шулай чатка басабыз бит инде. Шул чатка куябыз. Менә бу сотрудничать дигән кнопкага басабыз да, менә моннан ссылканы копировать итеп алабыз һәм аларга җибәрәбез. Менә монда шунысы уңай, язган вакытта әз генә үзебезнең теге яза торган, тактага яза торганнарга ошаган. Мисал өчен менә шул. Буларны бит баштан кирейтәбез әнә. Аннан соң ахырдан инде без аны белә бу язганнарыбызны PDF форматта рисунок кебек яки презентация кебек скачать итеп алабыз. Менә шул, кулланыгыз дәресләрегездә бик уңай. Шунысы яхшы инде регистрация саптырмаска.